Бакара сүрәсенең 275 аятны укыйбыз. Аузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Аллазина яъкулуна риба ла такуму илля кама якуму аллазина ятахаббатуху шайтану минал мас. Залика бианнахум калу иннамал байу мислур риба. Ва халлаллаху аль-бай'a ва харрама риба. Садакаллахул азим. Аллаһ субхана ва тааля әйтә: Кемнәр риба ашыйлар? Риба. Ягъни гади әйткәндә процент, гади генә әйткәндә процент, ләкин инде бөтен процентлар харам түгел. Риба җәмәгать ислам динендә ике төрле риба бар. Берсе бурыч рибасы, бурыч рибасы. Икенче бартер рибасы. Бартер бүгенге көндә бик аз, шуның өчен аны бүген аңа кагылмыйбыз. Бүгенге көндә бик күп бурыч рибасы. Бик күп. Ягъни искиткеч күп. Ул риба без теге без белә торган инде, әйме? Бер җиргә киләләр, бурычка акча алалар, аларга тегендә әйтәләр, кире кайтарасың, 1000-не алдың, 1100-не кайтарасың. Бу була риба. Җәйсә икенче мисал, кибеткә килә кеше, әйтә, миңа кирәк шушы холодильник, әйтәләр, яхшы, без сиңа холодильникны бирәбез. Әкренләп түләрсең, ләкин әгәр дә вакытында түләмәсәң, ул чиракта син штраф түлисең. Бусы да риба. Кагыйдә җәмәгать, рибаны риба өчен белер өчен сезгә һәр вакытта риба белер өчен нәрсә ул? Нинди булса да бурыч, әгәр дә аның артыннан ниндидер бурыч биргән кешегә файда килә икән, бу риба. Нинди булса да. Мәсәлән, әйттек, нине, холодильникны алды, әйттеләр, 10 мең, аның бәясе 10 мең, әкренләп түлисең, әгәр дә вакытына түләмәсәң, 10 мең плюс 500 сум. Шушы 500 сум риба була. Моңа иң яхшы мисал сезгә истә калдырыр өчен Абу Ханифа рахматуллахи алейхи берсенең бер кешенең өенә килә, ишегенә шакый да һәм өйнең күләгәсе төшә. Кызу Абу Ханифа шу ишеккә шакып, күләгәдән китә. Күләгәдән китә дә, моннан сорыйлар, син нигә күләгәдән киттең? Әллә хараммы? Әллә нәрсәме? Күләгәдә басырга ярамыймы? Сорыйлар шәкертләр. Ул кеше миңа акча тиешле ди. Әгәр дә мин аның күләгәсендә басып торсам, бу рибага китәргә мөмкин. Димәк, кагыйдә. Нинди булса да бурыч, әгәр дә аның артыннан бурыч биргән кеше, җәйсә оешма, ниндидер файда күрә икән, бу була риба. Бетте, кагыйдә бетте. Ягъни нинди булса да. Без сезнең белән аны һәр вакытта уйларга тиешбез. Бурыч биргән вакытта бурыч биргән кеше бары тик садака гына бирә. Бетте. Әгәр дә ул анда ниндидер файда күрә икән, бу рибага әйләнә. Димәк, кире аятка кайтабыз. Аллаһ субхана ва тааля әйтә, кем рибаны ашый, кем рибаны ашый, ә ул кыямәт көнендә шайтан тигән җүләр шикелле кубарылачак. Кыямәт көнендә ул шайтан тигән, җинләнгән, мәҗнун, акылдан язган кеше буларак кубарылачак. Рибаны ашаган кеше Зәлика бианнахум бу чөнки алар калу иннама бейгу мислу риба. Чөнки алар әйтәләр, сәүдә ул риба инде ул. Яни икенче төрле әйткәндә, риба инде ул сәүдә. Акча менә, акчаны бер, бер кешегә бирде, кемнеңдер анда 100 мең бар, менә шушы 100 мең миндә эшләр иде, сиңа бирәм, әгәр дә син аны бурычка аласың икән, фәлән процент белән кайтарасың. Ягъни бу бизнес шундый дип әйтүчеләр. Шуның өчен ягъни һәр вакытта әгәр дә кеше ниндидер файда күрә, тагын шул кагыйдәне кабатлыйбыз, ул инде рибага әйләнә. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйткән, кыямәт көне алдыннан бөтен кеше рибага батачак ди. Хәтта рибага батмаса да, рибаның тузаны аңа куначак. Кыямәт көне алдыннан бөтен кеше рибага батачак, рибага керәчәк. Инде рибага кермәсә дә, аның өстендә рибаның тузаны куначак. Бик куркыныч, җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям башка бер хадистә әйтәбез инде, хадис була дидек. Әйткән: "Лә'ана Расулуллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям акала риба ва муаккилаху". Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям риба ашый торган кешене ләгънәт итте һәм аңа шушы рибаны ашатучыны да ләгънәт итте. Ашатучы кем булды? Процент биргән кеше, әйме? Процент алган кешене дә, процент биргән кешене дә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям ләгънәт итте. Ва катибаху, һәм шушы рибаны язган кешене дә, сәркатипне, секретарьны да ләгънәт итте. Ва шахидайхи, һәм шахидләрне дә. Кем аны шушы нидә үзенең имза куйды, мин моңа шахид булдым, аларны бөтенесен ләгънәт итте Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям. Ва кала хум саваун, алар бөтенесе бер тигез. Берсе ала, яра, аңлашыла инде, әйме? Бу биргән кеше монда нинди гаебе бар? Язган кешенең нинди гаебе бар? Шәһид булган кешенең нинди гаебе бар? Алар бөтенесе ди уртак. Алар бөтенесе бер гөнаһны тараталар. Ягъни бер гөнаһ. Әй, әлбәттә, мәсәлән, бер бизнесмен икенче бизнесменнан банктан каяндыр акча алды, ниндидер бизнесны әйләндерде дә, кире процентлар белән кайтарды, аның бизнесы китте, машинасы барлыкка килде, тагын нәрсәдер, тагын бизнес бара, фәлән. Ләкин шушы эш белән бу мөхтәрәм бизнесмен җәмгыятьтә рибаны тарата башлады. Аннан соң кемдер, аннан соң ниндидер ярлы кеше, аннан соң ниндидер мохтаҗ кеше, аңа операция җитмәгән вакытта, берәр җиргә килгән вакытта, бурычка акча сораган вакытта аңа нәрсә әйтәләр? Кара әле, теге банк нигә ала, теге бизнесмен процент белән ала, бусы процент белән ала, мин дә сиңа процент белән бирәм. Ягъни шуның белән бөтен җәмгыять процентка, бөтен җәмгыять рибага бата башлый. Шуның өчен биргән кеше дә, алган кеше дә, язган кеше дә, шаһид булган кеше дә бөтенесен Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям ләгънәт кылды. Бик куркыныч әйбер, җәмәгать. Һәм шушы ук аятлардан укыйбыз. Аллаһ субхана ва тааля әйтә, астаизу биллаһ, фа ин лам тафалу фазану бихарбин мин Аллаһи ва расули. Әгәр дә сез рибаны туктатмасагыз, ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, тыңлагыз, җәмәгать. Әгәр дә сез рибаны туктатмасагыз, сезгә Аллаһ һәм аның илчесе сугышны игълан итә. Күз алдына китерегез, кая тагын Курани Кәримдә нинди аятлар бар, кайда Аллаһ субхана ва тааля кемгәдер сугышны игълан итә. Ә ничек игълан итә? Без карыйбыз, банкирлар малай, яхталарда йөриләр, коттеджларны салалар, тагын нәрсәдер эшлиләр. Кая сугыш, кая соң монда? Кая сугыш? Рәхәт кенә яшиләр. Аллаһ субхана ва тааляның сугышы стратегик сугыш. Стратегик. Ул бүгенге көндә анда фәлән миллиард акча эшләргә мөмкин, ләкин аннан соң Аллаһ субхана ва тааля аңа берәр чир бирергә мөмкин. Шул бөтен акчалары шушы чиргә китәчәк. Җә гаиләсенә шундый бәла бирергә мөмкин, бөтен гаилә таркалачак. Җә тагын ниндидер бу дөньяда бирергә мөмкин, ниндидер бәла казаны, аның бу бөтен акчадан бер нинди дә файда калмаячак. Ә иң куркынычы, җәмәгать, шушы аятны тәфсир иткән галимнәребез әйттеләр, процент алган кешегә кыямәт көнендә кылыч бирелер, ди. Һәм әйттеләр, бар Аллаһ белән сугыш. Бар сугыш. Аллаһ субхана ва тааля аятта сугышны игълан итте, процент ала торган кешегә, әйме, рибачыга. Һәм кыямәт көнендә ул кешегә кылыч бирелеп, бар сугыш дип Аллаһ Тәгалә белән сугышырга кушылыр. Куркынычмы? Тагын бер аятны моннан укыйбыз, җәмәгать. Аллаһ субхана ва тааля әйтә: "Ямхакуллаһу риба ва юрби садака". Аллаһ субхана ва тааля рибаны юкка чыгара, аят. Садаканы үстереп җибәрә. Рибаны Риба акчасы белән, риба белән, әйме? Без бүген бурыч рибасы турында сүз алып барабыз, әйме? Тагын бартер рибасы бар, аны кем бизнес белән шөгыльләнә, үзегез өйрәнегез. Бизнес белән, кем бизнес белән шөгыльләнми, сез дә өйрәнегез. Чөнки кайбер чакта без бартер ясарга мөмкинбез. Күрше белән нәрсәдер, бер тактаны икенче тактага, бер бәрәңгене икенче бәрәңгегә булырга мөмкин. Бартер, бартерный ниләрдә, анда да бурыч ни булырга мөмкин, риба. Ана кермибез, ул зуррак мәсьәлә. Бүгенге көндә бурыч турында сүз бара. Без сезнең белән бурыч турында сөйләшәбез. Шушы бурыч, шушы рибаны Алла субхана ва тааля әйтә, рибаны юкка чыгарачак. Менә ул риба белән күпмедер акча эшләде, Аллаһ Тааляны барыбер бу дөньяда юкка чыгарачакмын ди. Ягъни без ничек карыйбыз? Без сезнең белән. Менә банклар бүген аның 1 миллион, иртәгә 10 миллион үсәләр, үсәләр, акчалары күбәя, күбәя, күбәя. Әмма күбәя кебек безгә күренә. Садака биргән вакытта карыйсың, минем 1000 иде, 100 сум садака бирдем, 900 сум калды. Юкка чыга бу, әйме? Ләкин без сезнең белән мусульман буларак беләбез. Капма каршы кешенең шушы риба белән харам юллар белән казанган акчалары үскән саен алар юкка чыга баралар. Кагыйдә. Садака биргән саен ул тагын да үсә бара. Хадис бар, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйткән, әгәр дә бер кол, ягъни бер кеше, бер мусульман кеше хәләл булган акчасыннан ярты хөрмә, ярты финик кадәр садака бирсә, Аллаһ субхана ва тааля аны үзе ала, шушы садаканы үзе ала. Ул аны бирде каядыр бер факиргә, ләкин Аллаһ Тааля шушы садаканы ала һәм аны үстерә башлый, ничек сез үзегезнең колынны үстергән шикелле. Авылда колын бәләкәй генә, аны ашатырга кирәк, аны уйнатырга кирәк, аны җөртергә кирәк, әйме, аның артыннан карарга кирәк, яратып үстерергә кирәк. Аллаһ субхана ва тааля хәләл булган, хәләл акчасыннан бирелгән садаканы шулай үстереп җибәрә, шулай аны саклап торып үстерә шушы садакаларны. Бу аятта җәмәгать, бу аятта җәмәгать, бөтен риба белән шөгыльләнә торган кешеләргә бөтенесенә чыгыш юлы. Без аны былай гына укып чыктык, әйме? Аллаһ Тааля рибаны юк итә, садаканы үстерә. Риба белән шөгыльләнә торган кешеләргә барысына да монда Аллаһ субхана ва тааля чыгыш юлын күрсәтте. Син, адәм баласы, Аллаһ Тааля сиңа шулай әйтте. Әгәр дә син шул үзеңнең ниндидер зур-зур акчаларны садакаларга, яхшы юлларга, кешеләргә ярдәм итүгә тота башласаң, Аллаһ субхана ва тааля шушы акчаларга, калган акчаларга, синең калган бизнесыңа бәрәкәт бирә башлый. Үстерә башлый. Ничек сез үзегезнең колынны үстергән шикелле, Аллаһ Тааля синең бизнесны шулай үстерәчәк. Шуның өчен ничек инде процент бирмәсәм, факирләнеп китәм дип уйларга мөмкин бит. Шулай бит кеше? Юк, Аллаһ субхана ва тааля әйтте, бурычны биргән вакытта кире-кире кайтабыз, иң алга кайтабыз. Бурычны биргән вакытта, әгәр дә ул бурычның артында ниндидер файда күренә икән, нинди булса да, әйме? Хәтта минем сумканы менә моннан тегендә күчерү файдасы булса да. Хәтта минем бакчамны анда әзрәк кенә су сибеп ачып җибәрергә булса да, хәтта Абу Ханифа рахматуллахи алейхи шикелле әйткән, мин аның өенең күләгәсендә басып торсам да, бу рибага әйләнә. Әгәр дә болай гына бурычка биргән вакытта бу садака була, һәм шушы садаканы Аллаһ субхана ва тааля яратып безгә әлбәттә бәрәкәт бирәчәк. Җәмәгать, бу мәсьәләне әзрәк кенә икенче мисал белән тамамлыйбыз. Гел икенче мисал. 1955 елда, 70 ел элек, булган хәл, язылган, теркәлгән, фотолары бар, бөтен нәрсә бар. Бер гаилә күчә Сириядән Америкага күчәләр. Нью-Йорк, Нью-Йорк, аннан соң тагын кайдыр баралар. Шунда төшәләр дә, хәзер буларга ни ясыйлар? Грин карта дип атала. Паспорт шикелле бер әйбер инде, әйме? Виза. Шуны ясыйлар һәм әйтәләр, булар 7 бала белән киләләр. 4-се малай, 3-се кыз. Әнисе 3 кыз и 4 малай. Кызларга әйтәләр, сезне шушы грин картага төшерер өчен сез яулыкны салырга тиешсез. Безнең кагыйдә буенча, безнең законнар буенча булмый. Яулык белән шушы грин картага фото төшерергә булмый берничек тә. Әнисе яулыгын салып төшә, олы апалары төшә, бер кыз бала 13 яшьлек әйтә, юк, мин салмыйм ди яулыкны. Салмыйм. Бу минем гәүрәт, күрсәтмим, фото төшмим, ярамый. Моны инде хәзер нитә башладылар, көйли башладылар. Әйдә инде, төш инде, давай инде, давай инде. Әйтәләр, әгәр дә син фотога төшмәсәң монда, без сине һәм бөтен гаиләне кире Сириягә җибәрәбез. Бу әйтә, юк. Миңа Аллаһ сүзе өстенрәк. Аллаһ Тәгалә харам иткән әйберне харам күрәм, хәләл иткән әйберне хәләл күрәм. Кичә кагыйдә. Төшмим. Булмый берничек тә. Хәзер инде моны әнисе көйли башлый. Әнисе. Әнисе бит инде яулыгын салды. Әйдә инде, кызым, без бит хәзер самолетка соңга калабыз. Тегесе, бусы. Юк, салмыйм, бетте. Болар хәзер фәлән сәгать шулай нитеп, ахырында инде Нью-Йоркның полициясе әйтте, ярар, синең хакың бар, яулык белән төшәргә синең хакың бар. Һәм беренче мәртәбә тарихта Американың паспортына хатын-кыз яулыклы төште. Шул вакыйгада Сирия кызы бирмәде үзеннән яулыкны салдырырга. Мөһим булган сүз. Болар шул 3 сәгать утырганда аларның самолет очып китте. Һәм ул очып киткән самолет икенче алар икенче самолетка утырырга тиешләр һәм теге самолет авариягә эләгә, бөтен кешеләр үләләр тегендә. Мөһим булган сүз. Тарихның вывод. Мөһим булган сүз. Җәмәгать карагыз. Әгәр дә бу кыз эх, самолетка соңга калам. Җиңел бит, әйме? Яулыкны салдың да, самолетка да җитештең, тегендә дә җитештең. Бөтен нәрсә ал да гел. Әгәр дә ул шулай уйласа иде, аларның тормышлары ничек булыр иде? Ләкин бу кыз харамны харам дип белеп, хәләлне хәләл дип белеп, яулыгын салмыйча, Алланың рәхмәте белән хәзер бүгенге көндә ничәме кеше, меңнәгән кешеләр, меңнәгән безнең кыз кардәшләребез яулык, яулыклы килеш фото төшер өчен ул беренче адым ясады. Бөтен саваплар аңа язылып бара бүгенге көндә. Ләкин җиңел юл бар иде бит. Самолетка утыр да бит кит. Җиңел юл. Рибага керергә җиңел. Миңа машина алыр өчен, миңа моны эшләр өчен. Эх, процент алам да, бетте, бизнес китте. Ләкин харамны эшлисең. Харам, риба харам. 100% түгел, 500%. Риба харам. 500%. Алган кеше дә, биргән кеше дә, язган кеше дә, шәһитләр дә бөтенесе харам астында, алар бөтенесе саваун диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәләм. Алар бөтенесе уртак процентта эшли торган кешеләр, бөтенесе уртак. Җиңел, ләкин әгәр дә без харамны харам дип белсәк, Аллаһ субхана ва тааля безгә бәрәкәтен арттырып бирер иншалла. Аллаһ Раббыбыз барыбызны да яратсын, барыбызга да үзенең рәхмәтендә, үзенең ризалыгында булырга насыйп әйләсен.